Бу сыер Кылай авылында яшәүче күп балалы гаилә өчен яңа елга зур бүләк булды. Ирина Куприянова һәм Евгений Ермолинский гаиләсендә 6 бала тәрбияләнә. 2 атна элек Ирина район башлыгында кабул итүдә булган. Была просьба, было пожелание, оно было буквально со слезами на глазах. Она очень хотела корову. Мы знаем, что это очень трудолюбивая и дружная семья, многодетная семья, поэтому мы в рамках помощи многодетным семьям, ну и пред новогодних праздников решили, что эта мечта обязательно должна сбыться. Ну вот я уж обратилась к главе. Район башлыгына ярдәм сорап килгән идем. Рәхмәт аңа бик зур. Шундый кыска вакыт эчендә булышты. Бүләкне алыр өчен Ирина олы улы Владислав белән килгән. Хуҗалык буенча ул аның төп ярдәмчесе. Старшая дочь по дому все хорошо помогает. Олы кызым өйдә ярдәм итә. Олы улым хуҗалыкта. Аңа тулысынча ышана алам. Ул хайваннарны ашата, карый. Гаиләнең зур булмаган шәхси хуҗалыгы инде бар. Хәзер менә алар сыерлы да булдылар. 2019 елның апрелендә бозаулыда булачаклар. Бүләк ителгән сыер нәкъ шул вакытта бозауларга тиеш.